Бер буатлык тарихи булган Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры академия исемен лайыклы йөрүткән Рәсәйдәге иң өлкән милли театрлардан бере. Көсле труппа һәм данлыклы режиссерлар, милли һәм классик репертуар, иҗади бәйгеләрдә еңүләр, киң танылу яулаган коллектив. Булар барыһы профессиональ башкорт театрының нигезе. Рәсәй театрлары арасында иң көчле, абруйлы театрлар арасына ингән коллектив югары кимелдәге фестивальләрдә һәм конкурсларда көтеп алынган кунак. Иҗади бәйгеләрдә еңүләр яулап, илебез күләмендә республикабызның, халкыбызның абруен күтәрә. Артистлар һәм сәнгать әһелләре халыктың рухи дөньяһын баятуга үз өлешен индерә һәм заман менән бергә атлайлар.